Нинди һөнәр иясе, ничә яшьтә булуы һәм кайсы авылда яшәвенә карамастан, бер максат берләштерә марафончыларны. Алар барысы да әдәбият ярата, китап укый, сәламәтлеген кайгыртып, үзендә яхшы гадәт формалаштыру өстендә эшли. Иң мөһиме, алар туган телләрендә аралаша, татар хәрефләре кулланып яза, матур гадәтләргә башкаларны да өйрәтә. Безнең сәламәт иртәбез бүгенге көндә бик күп кешеләрне үз артыннан ияртте. Һәм инде ул безнең әдәби марафон, сәламәт иртә, буларның берсеннән дә калганым юк. Һәм үз артымнан кешеләрне ияртә алуыма мин бик шатмын. Быел марафончылар Мөслимдә беренче тапкыр үзләре өчен кече Сабантуй оештырды. Аларны район башкарма комиссиясе җитәкчесе урынбасары Марина Бәдретдинова сәламләде. Иң нәни марафончы Асылъяр Хәсәновага 8 яшь булса, иң өлкән кеше Әлфия Ибраһимовага 70 яшь. Әниләр балаларны татар китабына якынайта алуында яшерми. Минем әнием әдәби марафонда катнашты. Шуңа кызыгып, мин дә беренче елда балаларга оештырылган әдәби марафонда катнашачакмын. Без видеоролик төшердек, ничек мин укый идем әкиятләрне, һәм шуны соцсетьләргә чыгардык. Әнием миңа бер кызык киңәш бирде. Иң кызык җирдә туктарга да, тамашачыларны көттерергә һәм икенче көнгә шул иң кызык шигырен сөйләргә. Хәзерге язучылар да бик кызыклы итеп язалар икән. Шуларында укыдык, алар белән дә таныштык, безгә бик файдалы булды. Иң кызыгы шул, әлеге марафоннарда бөтен гаилә белән катнашырга була. Хәсәновлар инде берничә ел рәттән гаиләләр белән катнашалар. Аларга Татбүләр авылыннан Гөлнур Салихова белән Мөхәммәд Нур Вахитов та кушылды. Башта әдәби марафонда катнаштык. Бик озак сәламәт иртә марафонын күзәтеп бардым һәм шуңа кушыласым килде. Һәм инде быел мин дә шул сафларга керергә уйладым. Үзем белән үземнең бабаемны да йөрттем. Бергәләп без нинди генә көн булуга карамастан 11 майдан башлап һәр көнне, яңгырлы көнме ул, кояшлы көнме, һәр көнне иртән йөгерергә чыктык. Гөлнур миңа тәкъдим итте, әйдә бергәләп йөгерик дип, мин аңа теләп кушылдым һәм үзем физкультура укытучысы буларак та электә йөгерәдер идем. Балаларны да бик күп йөгерттем һәм аның белән бергәләп йөгерү бик күңелле булды миңа. Китапка килгәндә мин элек уйлыйдым, китап укучылар хәзер бик юк, сирәгәйде дип. Менә былтыр Аллаһның рәхмәте белән мин инде безнең беренче китабын чыгардым. Һәм мин аңладым кешенең шигърияткә, китапка мәхәббәте көчле икәнен. Һәм менә марафонда бигрәк тә яшьләрнең күбрәк катнашуы мине сөендерә. Һәм балаларның шушы катнашулары чынлап та безнең өчен бик зур шатлык. Кече Сабантуйда оештырылган традицион уеннарда олысы кешесе, яше карты барысы да бергә күңел ачты. Һәркем бүләкле булды. Рузель Минхаҗевның гаиләсе белән Сабантуйга килүе сюрприз булды. Эльза Хисамиева дәртле җырлары белән чараны бизәде. Рәмилә Дәүләтова җырлап, Гөлнур Салихова шигырь сөйләп шаккаттырды. 2017 елдан башланган бу марафонга башта 34 кеше тартылган булса, хәзерге вакытта 3000-нән артык кеше йөри. Һәм шулар исәбендә 20се безнең райондашлар. Бүген без үзебезнең сәламәт иртәдә катнашучы, тәмле марафонда катнашучы һәм әдәби марафонда катнашучылар бергәләп җыелып бәйрәм ясарга һәм киләчәккә планнар сызарга ниятләп җыелдык. Мөслим марафончылары мессенджерларда аралашып тора, бергәләп киләчәккә планнар кора, укыган әсәрләре турында фикерләре белән уртаклаша. Үзләре дә марафоннар оештырырга уйлыйлар. Аларга сез дә кушыла аласыз. Рухыбызны камилләштерүгә тагын бер адымны бергәләп ясыйк. Гөлназ Җәлилова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.